Инга Сәфәрованы сатырга бөтен шәһәр җыелган кебек. Күпләр аны якыннан белә. Ул кешеләрне яратты. Аларның борчуларын үз йөрәге аша үткәреп, ничек тә булса ярдәм итәргә ашкынып тора иде диләр мәрхүмә турында. Үзбәкстаннан күченеп кайткан кыз тәтешне тиз үз иткән. Аның турында сәгатьләр буе сөйли алган, һәр почмагын белгән һәм район үсешенә үз өлешен кертергә тырышкан. Не являясь тетюшанкой по месту рождения, она стала ей душой и сердцем. Инга Сәфәрова тәтештә башта татар мәктәбендә рус теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли. Коллективта аны бик яраталар. Директор буларак мин киргә тырышадым. Чөнки шундый эчтәлекле, шундый кызыклы балалар китмидер, чыкмыйдыр аның дәресеннән. Һәм инде менә имтиханнарга шундый иттереп әзерләде, барысы да яхшы нәтиҗә белән имтиханнарны тапшырып үз урыннарын тапты. Яшь булуга карамастан бик күп өлкәдә эшләргә өлгерә. Мөгаллим, авыл хуҗалыгында яхшы белгеч, гражданнар оборонасы көллиятендә урынбасар, журналистлар берлеге әгъзасы. Журналистка кергәч тә сразу эшли башлады. Менә монда ячейканы төзедек. Тауында 5 кешене китерде союз журналистов. Һәм менә дигез региональ журналистларның секциясен ачабыз. Анасын эштә гел янып торды. Менә мин безнең шундый матур кешеләр яши монда. Һәрбер кеше турында китап язарга мөмкин ди. Гәҗиттә генә түгел китап. 2010 елдан Авангард газетасын җитәкли, үзен эш остасы һәм җаваплы кеше буларак күрсәтә. Коллектив белән тиз арада уртак тел таба. Ул бик таләпчән иде. Ничектер җаваплы карый иде, безгә дә шуңа өйрәтте инде. Бик зиһенле, оештыру белүчән менә шундый. Чын җитәкче, оста җитәкче иде. Бүген редакция гүя ятим бүлмәсе хуҗасын әле дә көтә сыман. Бер әйбердә урыныннан кузгатылмаган. Хәтта менә бу блокноты да Инга ханымның кул җылысын саклый сыман. Ул әле узган җомгада гына чираттагы проекты турында сызымнарын, фикерләрен аңа теркәп куйган була. Болезнь для нас было большой неожиданностью. Инга Сәфәрованың авыруы безнең өчен көтелмәгән яңалык булды. Без аны соңгы тапкыр җомга мәдәният министры килгән көнне күрдек. Аның кәефе яхшы, күңеле күтәренке кебек тоелды. Авыру билгеләре бөтенләй юк иде. Тормышка ашмаган планнары, тәмамланмаган эшләре калды. Инга Сәфәрованы Тәтешнең татар зиратына җирләделәр. Тәтештән Чулпан Касыймова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.